Исемесі эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыру атына тәмамлана. Җомга көне вакыйгалары белән мин Фәнис Камал таныштырам. Алдагы ярты сәгатьтә безнең программада. БРИКС илләре уеннарында татарча көрәш. Бундай ярышлар күп булмый. Тарихта бу беренче шундый ярыш. Бүтән дөньядан җыелган спортчыларның ничек көрәшләрен Рүзәл Шәрипов та күреп кайтты. Казанда БРИКС илләре шәһәрләре берлеге оешты. Считаю такое общение важным и востребованным. Халыкара форум кунаклары нинди килешүләр төзүе хакында Инзилә Хөсәйнова. Казанда 16-нчы тапкыр вак чәчәкләр конкурсына нәтиҗәләр ясалды. Врач года становится заслуженный врач Республики Татарстан Зульфия Фаритовна Ким. Җиңүчеләр белән Алия Хәйретдинова аралашып кайтты. Борынгыдан килгән матур гадәт буенча бүген Казанда Сабан туена бүләк җыю тантанасы үтте. Бирү сездән булса, җырлап бию бездән булыр. Кемнәр нинди бүләк әзерләгән һәм килгән кунакларның хис-кичерешләрен Шулпан Касыймова туплады. Халкыбызның көч-көдрәтен, батырлыгын, рухын күрсәтә торган спорт түре көрәш бар. Ул татарда буыннан буынга күчеп, дәврләр кичеп, бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән. Казанда узучы БРИКС илләре уеннарында бүген Билбау көрәше буенча ярышлар старт алды. Тапшыруны шуннан башларбыз. Акбар спорт сараенда бөтен дөньядан җыелган 100 спортчы 10 комплект медаль өчен бил алышты. Көрәш БРИКС уеннары программасына беренче тапкыр кертелгән милли спорт төре Россия данында Татарстанның танылган батырлары яклый һәм җиңә дә. Көндәшләре Белоруссия, Азербайджан, Үзбәкстан, Казакстаннан килгән. Бүген көрәш сараена Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов килде. Тулырак Рүзәл Шәрипов. Мастер спорта Азат Гардрашидов. Казанның Акбар спорт сарае бүген монда бөтен дөньядан җыелган спортчылар татарча көрәштә көч сынаша. Ярышлар менә шу 3 киләмдә бара һәм бүген биредә 111 спортчы бил алыша. Һәм инде шулар арасында 8 татарстанлы да бар. 60-тан алып 130 килограммга кадәр авырлыкта ярышалар. Татар батырлары киләмдә иң көчле булуларын раслады. 8 спортчыбызның барысы да алтын медальгә лаек булды. Россия җыелмасы составындагы Ульяновск һәм Башкортстан егетләре дә беренчелекне яулады. Ике тапкыр көне шөгыльләндек. Безнең авылда, Уран авылда, Чабакинский район, Ульяновск области. Бу ярышларга без заказланып килдек. Сезон дәвамында безнең әзерлек яхшы иде инде. Бу ярышларга без Крымда да сбордаларда булдык. Шуңа форма әйбәт дип әйтәскелә. БРИКС уеннарын җиңүемә бик шат инде. Без инде егетләр белән менә бер ел шушы ярышка әзерләндек. Ныклап Аллага шөкер, үз дигәнемә ирештем, җиңдем. Соперниклар да бик көчле иде. БРИКС илләре уеннары чит илләрдә дә көрәшкә зур игътибар булуын күрсәтте. Чөнки ярышка 27 илдән килгәннәр: Кыргызстан, Казакстан, Белоруссия, Иран. Это мой честь. Көрәш белән бөтен дөньяда шөгыльләнүләре сөендерә. Бу бит берләштерә торган вакыйга. Бөтен ил батырлары белән бил алышу зур дәрәҗә. Илем һәм көрәшем белән горурланам. Сокланып һәм горурланып әйтәм. Менә нинди батыр, гүзәл һәм көчле безнең татар халкы. Халкыбыз безнең. Менә безнең Алексей Абрамов ничек итеп җиңеп чыкты, нинди матур көрәш күрсәтте. Әле ул гына түгел, калган үлчәү категорияләрдә безнең әле егетләр менә соклангыч матур көрәш. Чөнки ул безнең язмышыбыз. Көрәшне карарга килүчеләр аеруча күп иде. Алар әләмнәр белән үз спортчыларына көч биреп тора. Тамашачылар арасында Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов бар. Ярышның турыдан-туры трансляциясын бүген көн дәвамында безнең каналда да күзәтеп булды. Финалны танылган спорт журналистлары Әтиле уллы Атлас һәм Алмаз Гафиятовлар алып барды. Яшьләр арасында шулай көрәш белән шөгыльләнгән, кызганыч җәрәхәт алу сәбәпле инде мин аннары профессиональ дәрәҗәдә көрәшне дәвам итә алмыйм, ләкин һәрвакыт көрәш белән, һәрвакыт бу ярышлар белән яшибез. ТНВның күчмә студиясында спорт белгечләре, җанатарлар белән фикер алыштылар. Алар арасында җырчы Данир Сабиров та бар иде. Ул үзе дә кичкенәдән көрәшеп үскән. Көрәш тренеры яратмайды биюгә йөргәнне. Биюдән укытучы апа яратмайды көрәшкә йөргәнне. Пьедестал ясап, үземне беренче урынга куеп, шул хәтлек хисләнә идем инде. Көрәш буенча ярышлар иртәгә дә дәвам итәчәк. Аның турыдан-туры трансляциясын сез ТНВ каналында иртәнге 9-да карый аласыз. Рүзәл Шәрипов, Лейсан Сәитова, Яңа Гасыр каналы.
Кичке сағат 6-га Россия спортчылары исәбендә 370 медаль булды. Шуларның 182-се алтын, 114-те көмеш, 74-те бронза. Икенче урында Белоруссия, алар 178 медаль яулаган. Кытайлар 47 медаль белән 3-нче баскычта тора. Үзбәкстан белән Бразилия 4-нче һәм 5-нче урыннарда. Бу минутларда башкала ипподромында от чабышы бара. Быелгы ярышның төп яңалыгы халыкара БРИКС илләре призына чабалар. Анда чиста тукымлы 16 от катнаша. Җойдаклар 700 мең сум күләмендәге приз өчен ярышты. Моннан тыш, бүген ипподромда Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Казан мэры, Татнефть һәм әлбәттә Сабан туе бүләге өчен 14 старт була. Иң җитез чабышкылар турында ипподромнан Илдар Сафиуллин. Казан ипподромындагы ат чабышлары быел аеручада югары дәрәҗәдә оештырылган. Чөнки бу көннәрдә башкалабызда БРИКС илләре уеннары бара. Алай гына да түгел. Бүген монда узучы ярышларның беренче старты нәкъ менә БРИКС илләре уеннары призына үтә. Монда иң көчле 16 чабышкы 2 километр дистанциядә осталыкларын күрсәтә. Аларның приз фонды 700 мең сум. Тамашачылар керфектә какмыйча менә шундый берсеннән-берсе җитез атларны күзәтә. Санаулы минутлар içinde чабышкылар финиш сызыгын үтә. Нәтиҗәдә Башкортстаннан килгән Артем Иванов БРИКС уеннары призына ия булды. Ул беренче урында, аның остазы Илгиз Сәйдгалиев икенче урында. Алар бүләкләү тантанасыннан соң безнең белән үзләренең хис кичерешләре белән уртаклашты. Все получилось, как он сказал. Остазым уеннар башланганчы эш тәртибен аңлатып әзерләде. Әлбәттә, җиңү белән горурланам. Әлегә ышанып та бетмим. Бик шатмын. Ипподром нык матур, нык әйбәт, минәргә нык ошады. Тагын җыенабыз кунакка килергә. Бу көннәрдә Казанда узучы БРИКС илләре уеннары программасында да ат спорты төрләре бар иде. Анда катнашкан төрле ил вәкилләре бүген ипподромга җыелган халыкка үзләренең ат белән уста идарә итү алымнарын һәм физик яктан кыю тәвәккәл көчле булуларын күрсәтмә алымнарда тәкъдим итте. Ипподромда узучы ат чабышларын Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та тамаша кылды. Техника заманы булса да от символ булып кала, от кеше белән элегелектән бергә һәм алар инде алдагыча да шулай бергә булыр дибез. Ул берләштерә, атчылык берләштерә балаларны да, зурларны да. Рапин, Самурайче и Грифмар. Аргамак призна узучы стартлар аеручада күп тамашачыларны җәлеп итте. Чөнки монда бердән-бер гүзәл зат Леногорск кызы Азалия Әхмәтвәлиева катнаша. Ул балачактан атлар яратса да, аның өчен беренче зур җиңү булды бүген. 2 километр дистанцияны беренчеләрдән булып үтеп, аттан төшеп кубокка ия булгач, ул үзенең хис кичерешләре турында безгә сөйләде. Бу скач булавыр булды. Рәхмәт, без бик озак тренировкалар мин аны иттеләм. Атны без инде ничек әзерлибез? Урман безнең таулы як Леногорск. Тауга, таудан, тауга, таудан. Шуңа күрә кеше җыелды инде никте. Әзерләнде дә халык самыйны җыелды. Бүгенге узышларда Теләче, Балтач, Әлмәт һәм Леногорск чабышкылары югары нәтиҗәләр күрсәтте. Шулай ук күрше төбәкләр Башкортстан, Чувашия, Ульян өлкәсе һәм Самардан да көчле атлар килгән иде. Ат чабышлары бүген кичке 10-нчы яртыга кадәр дәвам итәчәк. Тагын берничә минуттан Нефтьчеләр кубогына стартлар башлана, аннан соң Казан мэриясе һәм Татспиртпром кубогы өчен стартлар булачак. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Халыкара дәрәҗәдә мөһим вакыйга бүген Казанда БРИКС илләре шәһәрләре һәм муниципалитетлары берлеге оешты. Яңа оешманың нигезе Татарстанда салынды. Ул 18 меңнән артык шәһәрне берләштергән оешма булачак. Бер елга җитәкчесе итеп Казан мэры Илсур Миршинны билгеләделәр. Безгә бүген 20ләп илдән 200 делегат килде. Алар җир шарындагы 2 миллиард ярым кешенең мәнфәгатьләрен тәкъдим итә. Тәүге утырышта катнашучыларга Владимир Путин телеграмма юллаган, Рөстәм Миннеханов та мөрәҗәгать итте. Ил башлыгы сүзләренчә, бу БРИКС илләре катнашучылары арасында хезмәттәшлекне җәелдерү һәм эшлекле элемтәләр булдыруда зур адым. Чит ил вәкилләре берлекне ни дәрәҗәдә мөһим дип саный? Ул шәһәр җитәкчеләренә нинди мөмкинлекләр ачачак? Бу хакта Инзилә Хөсәенова. Форумга дип 20 илдән мэр һәм вице-мэрлар җыелдан. Араларында Көньяк Африка, Индонезия, Иран, Кытай, Һиндстан, шулай ук башка ил вәкилләре дә бар. Алар көн кадагында торган мәсьәләләр хакында фикер алыша, проблемаларны чишү юлларын эзли һәм тәҗрибә уртаклаша. Очрашуның төп максаты БРИКС илләре шәһәрләре һәм муниципалитетларның берлеген оештыру. Ул шәһәр җитәкчеләренең берләшү урыны булырга тиеш. Ни өчен монда оешма кирәк дигәндә, мэрлар БРИКС шәһәрләренең тавышын дөньяда ишетергә тиеш диләр. Сердечно приветствую участников Международного форума городов стран БРИКС+,
Рөстәм Миңнеханов кунакларга ил президенты Владимир Путинның мөрәҗәгатен җиткерә, яңа берлек булдыру халыкның яшәү шартларын яхшыртуда зур роль уйнаячак диелә хатта. Создание новой структуры, которая будет действовать на основе принципов взаимного уважения, равноправия, созидательного сотрудничества, значимый шаг в дальнейшем укреплении связей государств, участников БРИКС и их партнеров. В том числе это помогает в решении таких общих задач, как совершенствование законодательства, подготовка кадров. Берлекне оештырырга Казан мэры Илсур Метшин тәкъдим иткән була, чөнки ул БРИКС оешмасына кергән һәм керергә кандидат булып торган илләрнең шәһәрләре берлеге җитәкчеләренә фән, мәдәният, цифрлы үсеш, спорт тармакларында булган мәсьәләләрне уртага салып хәл итү мөмкинлеген бирәчәк. Шул ук вакытта илләр арасында хезмәттәшлекне ныгыту, яңа элемтәләр булдыру өчен дә шартлар булдырыла. То, что будут приняты решения главами государств, будет реализовываться прежде всего в городах. Ил башлыклары кабул иткән карарлар беренче чиратта шәһәрләрдә тормышка ашырылачак. Шәһәр мэрлары үз тәкъдим теләкләрен халыкара дәрәҗәдә җиткерә алсын өчен шундый берлек булдырырга уйладык. Монда без иң яхшы тәҗрибәләр белән уртаклашачакбыз. На международной площадке, в том числе в составе работы БРИКС. Берлек башлыгы итеп Илсур Метшинны билгеләделәр. Ул 1 елга сайлана. Аннары җитәкче алышыначак. Председателем ассоциации избрать Илсура Раисовича Мешина. Төрле илләрдән бүген Татарстанга килгән делегатлар 2 миллиард ярымнан артык халыкның мәнфәгатен кайгыртачак, проблемалары төрле. Бездә су үткәрү мәсьәләсе кискен тора. Шулай ук яңа эш урыннары булдырырга кирәк. Яшьләр кая урнашырга белмичә, йөрергә тиеш түгел. Бер дистә елдан чиста су һәм сыйфатлы ризык табу мәсьәләсе кискенләшәчәк. Без бергә карар кылырга һәм бу мәсьәләләрне алдан ук хәл итә башларга тиеш. Бүген көне мемлекеттә безнең илләр арасында океаннар турса да күпме чакрымнар булса да мондый очрашулар яңа элемтәләр булдырырга ярдәм итә. Казанда хезмәттәшлекне ныгыту мөмкинлеге зур. Берлек әгъзалары елга 2 тапкыр очрашырга дип килеште. Чираттагы утырыш ел ахырында Бразилиядә булачак. Кунаклар өчен мәдәни программа да әзерләнгән. Алар башкаланың истәлекле урыннарын күрә, якшәмбе көнне милли бәйрәмебез Сабан туенда катнаша алачак. Инзилә Хусаинова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов эшмәкәрләр һәм җитештерүчеләрнең Рус-Азиат берлеге вице-президенты Алексей Федотов белән очрашты. Россия белән Кытай арасындагы элемтәләрне ныгыту өчен әлеге берлек белән хезмәттәшлек итү мөһим ди рәис. Сез Россия һәм Кытай бизнесын тоташтыручы күпер булып торасыз. Икътисад үсешенә ярдәм итәсез. Татарстан Кытайдан килгән инвесторларны теләп каршы ала, алар өчен барлык уңайлы шартлар да булдырылган дип тә билгеләп үтте. Соңыннан Алексей Федотовны көз көне узачак Ростки халыкара форумына чакырды. Бүген Акчачәкләр республика премиясе лауреатлары билгеле булды. Аларны ел табибы, иң яхшы фельдшер, шәфкать туташы, үзенчәлекле очрак, сәламәтлек саклау легендасы номинацияләре буенча ачыкладылар. Иң-иңнәрне Казан Экспоның Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында котлыйлар. Әлеге тантана 16-нчы тапкыр медицина хезмәткәрләре көненә багышлап уздырыла. Тулырак Валия Хайретдинова. Республиканың медицина тармагында бүген 57 мең белгеч эшли. Аның үсешенә зур игътибар бирелә. Матди техник база ныгытыла. Әмма технологияләргә генә таянып булмый. Иң мөһиме табиблар кирәк, диде республика рәисе. Һәммә без өчен дә исәнлектән дә кадерле бер юк. Аны сатып алып та булмый, аны сакларга гына була. Саклар өчен менә сез кирәк. Шуңа күрә сезнең хезмәтегез бик кирәк һәм бик авыр. Без аны тоябыз, беләбез. Һәм сезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә авыр хезмәтегез өчен. За его плечами работа на скорой помощи и даже в воинской части на Байконуре. Лениногорский фельдшер Булат Хайруллин 42 ел хезмәттә. Ул яңа номинация елның медицина хезмәткәре исеменә лаек булды. Минем генә дәрәҗә түгел бу. Бүтән шушы районда эшләүче медработниклар, авылда эшләүче медработникларның дәрәҗәсе, аларга мин рәхмәтле. Бу аларның да эше. Алар да минем кебек үк шундый хезмәт куялар авылда. Проведя 3 дня в медикаментозном сне на ИВЛ, после пробуждения Степа смог открыть глаза
и узнал маму. Бу табиблар кичкенә Степа өчен чын мәгънәсендә фәрештәгә әйләнгән. Лениногорск һәм ДРКБ табиблары аны үлемнән саклап кала. 3 яшьлек баланың бөере авырткан, ул клиник үлем кичергән була. Бүген Степа табиблар белән бергә сәхнәгә чыкты. То, что с чем мы выступали сегодня и что мы показывали сегодня, это Степа белән булган хәл дөрестән дә уникаль очрак. Татарстан өчен генә түгел, Россия дәрәҗәсендә дияр идем. Менә бу нәни баланың гомерен саклау өчен дистәләгән кеше көрәште. Сәхнәдә Татарстанның от казанган табибы Рауя Мухина һәм аның пациенты Татарстанның от казанган артисты Фәрит Гафиятуллин. 27 ел буе алар Бехтерев авыртуына каршы торалар. Городская поликлиника номер 10, город Казань. Иң яхшы беренчел медицина ярдәме күрсәтү бригадасы номинациясендә Казанның 10-нчы сырхаухана табиблары җиңде. Алар 94 мең кешегә ярдәм күрсәтә. Бик шатландык, бик сөендек. Безнең өчен чыннан да бу бик зур сюрприз булды. Мин саныйм, без бик лайыклы бу премияга, чөнки без бик тырышып эшлибез. Без бик шат бүген. Хәрби хирург Рафаэль Габдрахманов махсус диплом белән бүләкләнде. Ел ярым дәвамында СВО зонасында хезмәт куя, батырлык орденына лаек булган. В течение месяца, почти 2 года назад мы здесь прожили. 2 ел элек без монда бер ай чамасы торган идек. Хәзер күңелне хатирәләр биреп алды. Безне онытмаганнар өчен бик зур рәхмәт. Һөнәри бәйрәмебез белән котлыйм. Эшегездә уңышлар телим. Сау-сәламәт булыгыз. Хөрмәтле хезмәттәшләр, сезне тагын бер кат медицина хезмәткәләре көне белән тәбрик итәм. Фидакар хезмәтегез, һөнәрегезгә мәхәббәт һәм шиксез кешелеклек өчен сезгә зур рәхмәт. Ел табибы дигән төп номинациядә Зөлфия Ким җиңде. Ул 7-нче хастаханәнең баш табиб урынбасары. Минем әтием ул табиб булып эшләгән, ул булды хирург. Ул яшь вакытта вафат булды. Һәм минем әтием үлгәч, минем кешеләргә булышырга теләгем туды. Татарстан рәисе махсус бүләкләр тапшырды. Өр-яңа Лада машиналары Казанның 10-нчы Чистай һәм Әтнә хастаханәләренә юл ала. Алия Хайретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ул арада Казан Сабан туена әзерләнә. Традиция буенча башкала Татарстандагы милли бәйрәмне тәмамлый, кунакларны Аккош күле буенда тынычлык һәм Дәрвишләр бистәләрендәге каенлыкларда көтәләр. Дәрвишләр бистәсендә бәйрәм аеруча күңелле булырга охшаган. Монда төп майданнан тыш өстәмә 20 майданчыкта эшләячәк. Милли көрәш белән бер рәттән роботлар ярышын карарга була. Зур самавардан коймак белән чәй эчәргә, телисең икән күлдә кыйнарга, телисең икән каен миллиге белән мунчада чабынырга да була. Сабан туена килеп татар эстрадасы артистлары концертын карап хозурланырга мөмкин. Иң популяр артистлар нәкъ шушында чыгыш ясаячак. Әзерлек барышын хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Әлегә бирдә музыка түгел, балта, пычкы, чүкеч суккан тавышлар яңгырап тора. Төрле район һәм оешма вәкилләре күңел ачу мәйданчыклары төзи. Каршы алабыз, кергәчтә иң беренче итеп коймак белән чәй эчеп, аннан соң инде монда безнең зоопарк булачак. Сабан туена килүче кунакларны иң беренчеләрдән булып, Саба районы хезмәтчәннәре әзерләгән ишек алдында каршы алачаклар. Шәһәр халкына күрсәтергә дип чып-чын ат һәм сыер да алып килергә җыйналар. Сәхнәдә район үзешчәннәре чыгышы көтелә. Художество буенча, казаноплетение буенча мастер-класслар үткәрәбез. Тагын менә каршы якта безнең монда коймак белән чәй эчеп булачак. Сабан туйга рәхмәт итегез, сезне көтеп калабыз. Сабан туел иң беренче чиратта хезмәт бәйрәме. Шуңа монда килгән халык күңел ачу белән бер рәттән ата-бабаларыбыз эшләгән хезмәт кораллары белән дә танышырга тиеш ди оештыручылар. Менә хәзерге вакытта без шундый үзенчәлекле күргәзмәне күрәбез. Аның өчен Рифкат абый җаваплы. Әйтеп китсәгез, сезнең кулыгызда үзенчәлекле эш коралы. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Бу җайланма кызу мичтән менә шундый кызган тимерне алу өчен кирәкле инструмент. Менә шулай тимерчедә ясаганнар инде. Менә бу миңа Борчаклы яз авылыннан, Теләшәрәнең Борчаклы язганны Нургали абыйны кылып бирделәр. Әминхан Нургали абыйны кылып. Бу Миннахан бабайныкы, президентның бабасыныкы. Бу игенче авылыннан. Балтач районы вәкилләре дә үз мәйданчыкларын әзерләп куйган. Монда авыл тормышы, андагы көн күреш белән таныштырачаклар. Гаилә елы уңаеннан сәхнәдә Идел буй төбәкләрендә яшәүче халыкларның гаилә традицияләре күрсәтеләчәк. Икенче якта Татарстанда булдырылган заманча фәнни технологиялар белән таныштыралар. Усталар шәһәрчегендә агач эшкәртү, балчык әүләп төрле сыннар ясау буенча мастер-класслар планлаштырыла. Монда хаклаган каз салды.
Болгар радиосы зор концерт тамаша оештыра. Венера Ганиева, Вадим Захаров, Ришат Тухватуллин, Осылъяр, Лия Хайруллина, Гүлназ Асаева һәм башка бик күп танылган артистлар чыгыш ясаячак. Борынгы гореф-гадәтләрне күрсәтү өчен аерым мәйданчык ясыйлар. Анда инде хәзер авылларда да бик сирәк күренеш булган ап-пак мич урнаштырганнар. Камыр ризыклары, мич ашлары һәм самавырдан чәй эчү өчен бик кулай урын бу. Без әби-бабайлардан калган традицияны яшь буынга күрсәтергә, яннары шул аларга да илы өлкән кешеләргә дә күреп китсеннәр, исләрен онытмасыннар. Тагын бер яңалык төп мәйданнан ерак түгел урнашкан күл буенда судагы сабантуй оештырылачак. Хәтта рәхәтләнеп чабыну өчен күчмә мунчада алып килергә җыеналар. Традиционно очень достойный праздник пройдет по уровню. Гадәттәгечә бәйрәм бик күңелле узар дип ышанам. Төп сәхнәдән тыш тагын 20 мәйданчык эшләячәк. Һәркем күңеленә хуш килердәй урынны табар дип уйлыйм. Бәйгеләрдә катнашучыларны шәп бүләкләр көтә. Смартфон, телевизорларда булачак. Сабантуй батырына тәкә һәм квадроцикл тапшырылачак. Сабантуйның төп үзенчәлеге ул миллилек. Кемдә кем менә шундый үзенчәлекле киемнәрдән килә икән, ул да әлеге бәйрәмнең бизәлешенә үз өлешен кертә дигән сүз. Хәзерге вакытта без дәрвишләр бистәсендә узачак Сабантуйның нәкъ үзәгендә төп мәйданда басып торабыз. Элегелектән килгән ярышлар ул кылгага менү, капчык сугышы һәм башка төрле ярышлар булачак. Сабантуйның йөзек кашы булган көрәштә иң көчле батыр егетләр осталыкларын күрсәтергә тиеш. Дәрвишләр бистәсендәге Сабантуйның рәсми ачылыш тантанасы 23 июньдә көндезге сәгать 10-га билгеләнгән. Илдар Сафиуллин, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Казанның тарихи үзәге бүген милли моңнарга күмелде. Җигүле атларга утырып, тальян гармун тартып, кылгаларга шигүле сөлге бәйләп Сабантуена бүләк җыйдылар. Шәһәр халкы һәм туристлар катнашында башкаларның бер юлы 4 урыныннан кузгалдылар. Кремль туган авылым комплексы, Ирек мәйданы, Иске Татар бистәсе, шушы милли хисләргә уралган Ташкын Галиәскәр Камал театры каршында очрашты. Монда инде бәйрәмгә бүләк тә, бизәк тә атаклы зәңгәр шәлиде. Меңләгән кеше хозурланган мизгелләрне Чулпан Касымова репортажында күрербез. Бәйрәм бездән, бүләк сездән! Бизәлгән ат җигеп, гармуннар уйнатып, Кремль урамы буйлап бүләк җыючылар килә. Алар бар кешене дә бәйрәм белән котлап Сабантуена чакыралар. Беренче бүләкне республика рәисе резиденциясендә тапшырдылар. Рөстәм Нургашминов ханым сезгә елдагыча инде 3 мобильный телефон, соңгы барысы да соңгы телефоннар сезгә кабул итеп алыгыз, пожалуйста. Бүләк бирүчеләргә күмәкләшеп 3 тапкыр рәхмәт әйтәләр. Электән килгән йола буенча барысында биетәләр. Икенче тукталыш Кремль музее һәм Кол Шәриф мәчете. Кол Шәриф имамы Илфар хәзрәт Хасанов тарафыннан кичкенә генә чәй сервисы бүләк итәргә җыендык. Бу безнең мирасыбыз, бу безнең әби-бабайлардан калган нәсел, бу безнең татар коды дип әйтеп була инде. Барыгызны да хөрмәтле милләттәшләр, милли бәйрәм белән, Сабантуй бәйрәмнәре белән. Әйдәгез мәйданга, әйдәгез сәхнә түренә, әйдәгез тормышның үзенә, бәйрәмнең түренә. Татар халкының милли йоласы белән БРИКС уеннарына килгән кунакларны да таныштыралар. Мне тут интересно. Бигрәк кызык, кешеләр милли киемнәрдән. Колумбиядә мондый бәйрәм юк. Монда килүемә шатмын. Народный. Бүген безнең ял көнебез, шуңа Кремльне карарга килдек. Очраклы рәвештә әлеге бәйрәмгә эләктек. Татарстан халкына Кырым татарларыннан сәлам әйтәсебез килә. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры каршында кунакларны Сабантуйның милли уеннары, йомырка кабып һәм капчык киеп йөгерүләр белән каршы алдылар. Монда бүләкләрне Татарстан Дәүләт Советы исеменнән дә китерделәр. Халыклар дуслыгы йорты вәкилләре дә тапшырды. Казандагы шушындый бүләк җыю бәйрәменең кайтуы һәм дә шушының инде авыллардан Казанга да килеп керүе. Ул үзенчә күрә менә бик зур тәрбияви максатка да яшь. Туган авылында Сабантуйга бүләкләр җыярга әзерләнәләр. Инде ат бизәлгән. Беренче тукталыш. Исәнмесез, сез нәрсәләр әзерләдегез? Biz әзерләдек төрле сыйфатлы бүләкләр, балаларга уенчыклар, ирләргә затлы сыйфатлы халатлар, тастымал, сөлгеләр, комплектлар белән юрганнар, одеяллар. Төрле министрлык, комитет, оешма, сәүдә һәм туклану үзәкләре, театрларда үз өлешен кертте. Әлфия авзалыгының фонды бүләк итә шушы китапларны мәгез җигетләр. Иске Татар бистәсеннән килүчеләр туристларны да биетеп бүләк җыю тантанасы белән таныштыралар. Необычно для нас. Бу безнең өчен гадәти булмаган күренеш. Көпе көндез урам уртасыннан гармун уйнап киләләр. Димәк, сез Сабантуена шулай әзерләнәсез булып чыгамы? Кызганыч, бездә мондый йолалар юк. Сарманнан Казанга кунакка килгән Галим Дәүләтбаев түзмичә гармунчыларның уен коралын алып үзе дә уйнап җибәрде. Яшь вакыттан искә кирип калган тальян моңнары. Шушы моңнарда үстек бит. Искә.
Өзімнің көптен тұтқаным жоқ, енді менің әткәй еш вақытта бик яхшы гармончы еді. Соңынан барлық бүләк җыючылар Камал театры каршындагы мәйданчыкта очрашты. Монда театр артистлары соңгы бүләкне зәңгәр шәлне тапшыра. Камал театры исеменнән барлык артистлардан сезгә бүләк зәңгәр шәл. Тупланган бүләкләр Казанда Сабантуй буласы районнар арасында бүленәчәк. Шулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Хәзер реклама чыгарылышы, аннары һава торышы турында мәгълүмат, аны Рәүф Шакиров җиткерер, Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме бу атнага үз эшен төгәлли. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы үзгәрә. Ә хәзер тулырак. Данил Мастердан күңеле селәгән корпус җиһазларын җитештерү июнь аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс Погода сервисы мәгълүматы буенча Арча, Балташ һәм Кукмарада аязучан болытлы. Урны белән яңгыр явачак. Көндез температура +18-20, төнлә +12-14 градус. Буа, Апас һәм Чүпрәле шәһәрләрендә болытлы, явым-төшем көтелә. Көндез температура 17-19, төнлә 12-15 градус жылы. Нурлат, Аксубай һәм Мамадышта болытлы, урны белән яңгыр. Көндез температура +19-20, төнлә 12-14 градус. Ярчаллы, Актаныш, Сарманда болытлы, урны белән яңгыр. Температура 19-23, төнлә 14-16 градус жылы. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә температура көндез 21-24 градус, төнлә 14-15 градус. Монда да болытлы, явым-төшем фаразлана. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә яңгыр явачак. Зигәдә температура көндез 20, төнлә 14 градус жылы. Болытлы, яңгырлы көн. Булгарда көндез 18 градус, төнлә 0-дан 14 градус. Монда да болытлы, яңгырлы булачак. Алабугада температура +20 градус, көндез болытлы булачак, яңгыр явачак, төнлә 14 градус жылы. Казанда болытлы һәм яңгырлы. Көндез температура 19, төнлә 14 градус. Атмосфера басымы төрекөмеш баганасын 746 мм тәшкил итә. Җил төньяктан секундына 4 метр тирәсе. Дымлылык 55%. Җирнең магнит кыры тотрыксыз. Сәламәтлеккә игътибарлы булыгыз. Моторлы яллар сезгә. Ә сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.